Good afternoon, guten Tag. Activities, herzlich willkommen, welcome. Мен Эльвира Исказа Архипова, бірінші категорияны лингвист һәм алман тілдері оқытушысы һәм шулай ук шет тілдері оқытушыларының методик бірләшмәнең җитәкчесе. Безнең гимназиядә 8 шет тел оқытучысы эшли, алар инглиз, алман, гарәп, фарсы телләре белгечләре. Һәм безгә быел кайның 4-нче курс студенты да кушылды, ул тумышы белән Бангладештан. Һәм укучыларыбыз аның белән native speaker, туган телдә сөйләшүче буларак аралашу аркылы инглиз сөйләм телен камилләштерәләр. Хәзерге вакытта шет телләрне укытуның төп максаты ул коммуникатив-когнитив компетенциясын формалаштыру, чөнки тел бит ул аралашу чарасы. Һәм бу компетенция укучыларның мәдәният аралашу сәләтен тәэмин итә. Һәм инглиз телендә бердәм дәүләт имтиханы, дәүләт контроль формасы буларак укучыларның үзләштергән белем дәрәҗәсен билгеләргә мөмкинлек бирә. Шуңа күрә укучыларны имтиханга төп әзерлеге 9-нчы сыйныфта түгел, 5-нче сыйныфта башланырга тиеш дип уйлыйбыз. Һәм ул әлбәттә системалы, максатчан эш булырга тиеш. Системалы эшебезнең нәтиҗәләрен сез бу слайдта таблицада күрә аласыз. Монда уртача баллар күрә аласыз. Мондый әзерлекнең иң мөһим этапларының берсе ул дәрес өчен биремнәр һәм алымнар сайлау өстендә эш дип саныйбыз. Биремнәрне сайлаганда баланың мотивация үзенчәлекләрен, аның психологик һәм яшь үзенчәлекләрен исәпкә алырга кирәк. Дәресләр өчен күнегүләрне һәм алымнарны дөрес сайлау, балаларда дәрестә булган бар нәрсәдә актив катнашырга, дөрес сөйләм күнекмәләрен үстергән мөмкинлек бирә. Бүгенге көндә төп методик инновациялар интерактив ысулларны һәм алымнарны куллану белән бәйле. Интерактив ысуллар укучыларга бер-берсе белән аралашырга өйрәнергә мөмкинлек бирүче ысуллар һәм интерактив уку укучыларның һәм укытучының үзара бәйләнешенә нигезләнгән. Ләкин укытучының активлыгы укучының активлыгына юл бирергә тиеш. Дәрес кысаларында укытучы түбәндәге интерактив ысуллар белән һәм алымнар белән эшли ала. Ул төркемнәрдә яки парларда эшләү, мозговой штурм алымы, рольле уеннар, бизнес уеннар, конференция, дискуссия яки интервью. Әйтәгез, кайберләренә тукталып китик. Мәсәлән, төркемнәрдә эшләү. Мисал өчен, укучыларның төп дәүләт имтиханынан алсак, уку бүлегеннән шундый бирем бар. Ул бирне эшләр өчен балаларны төркемнәргә бүләргә кирәк һәм аларга текстлар бирелә. Кимдагы бирем буенча ул текстларда true, false, not stated, чын, ялган, текстта әйтелмәгән белән җавап бирергә тиешле сораулар бирелә. Ләкин без бирә торган текстларда сорауларны таратмыйбыз һәм текстлар үзләре генә бирелә. Укучыларның бурычы шул текстларны укырга һәм төрле типтагы эш сорауны бергәләп башка төркем өчен уйлап табарга. Шул рәвешле укучылар бу эш сораунын һәрберсенең нәрсә икәнен һәм аңа ничек җавап бирергә икәнен аңларга өйрәнәләр. Иҗади активлыкны стимуллаштыручы мозговой штурм алымы да эффектив. Ул фикер алышуда катнашучылар мөмкин кадәр күбрәк чишелешләр әйтергә чакырыла, идеяларның иң яхшысы гына сайлана һәм аларны имтиханда инша язырга әзерләнгәндә кулланырга мөмкин. Аерым тема каралганда, бу темага берничә карашны билгеләп була һәм укучылар теге яки бу карашны раслаучы мөмкин кадәр күбрәк идеяларны әйтергә һәм язырга чакырыла. Аннан соң барлык вариантларның иң кулайын сайлап аларны кулланырга була. Киләсе алым интервью. Безгә укучыларны бердәм дәүләт имтиханына һәм төп дәүләт имтиханда телдән сөйләм бүлегеннән биремнәренә әзерләргә булыша, чөнки ул төрле сораулар өстендә эшләргә мөмкинлек бирә. Гадәттә укучылар парлап эшлиләр, аларның берсе икенчесенә сораулар бирә, икенчесе әлбәттә җавап бирә, аннан соң алар алышына. Хәзерге вакытта информацион-коммуникатив технологиялар укучыларның өйрәнелә торган проблемаларга кызыксынуын арттыруда әлбәттә алыштыргысыз ярдәмчегә әйләнде.
Һәм бу технологиялар укучының визуаль образлы фикер йөртүен үстерә. Укучының өйрәнелгән материалын иң якты һәм иң мөһим ягыннан күрсәтә. Һәм аларны куллану укыту процессының эффективлыгын күтәрергә мөмкинлек бирә. Бу әлбәттә укучының имтиханнарга әзерләнгәндә аеруча мөһим. Төрле мультимедиа программалары сүз балыйлыгын киңәйтергә ярдәм итә һәм инглиз теле грамматикасын һәм сөйләмне аңларга өйрәтә. Имтиханга әзерлек дәресләрендә информацион-коммуникатив технологияның төп кулланышларын, интернет ресурсларын белешмә материал буларак, укучыларның белемнәрен сынау өчен, аларга уку, тыңлау, сөйләү күнекмәләрен яхшыртыр өчен мөмкинлек бирүче иллюстратив материал буларак кулланыла. Һәм әлбәттә инде электрон сүзлекләр куллануны да җиңеләйтә. Яңа сүзләрне өйрәнү өчен без Quizlet кушымтасын кулланабыз. Анда укучылар истә калдырырга тиеш сүзләр белән флеш карталар җыелмасы ясап була. Һәм сүзләрне ятлау, истә калдыру берничә этапта бара. Башта алар карточкалар гына ятлыйлар. Аннары бу сүзләрне ятлау этабында язырга һәм тәрҗемә итәргә өйрәнәләр. Һәм аннан соң бу сүзләр белән сайлап алу уенын уйныйлар. Ахырда әлбәттә укучылар бу сүзләрнең юлларын тест ярдәмендә тикшерәләр. Икенче эффектив кушымта ул фразеологик фигурларны өйрәнү өчен файдалы. Phrasal verbs for life and exams, фразеологик фигурлар тормыш һәм имтиханнар өчен. Ул грамматика һәм лексика бүлеге биремнәрендә кирәк булган шактый күп фразеологик фигурларны өйрәнергә булыша. Анда берничә фразеологик фигур, аларның тәрҗемәсе, инглиз телендә аларның билгеләмәсе һәм куллану мисалы бирелә. Шулай ук төрле биремнәр тәкъдим ителә. Мәсәлән, фразеологик фигур һәм тәрҗемә парын, яки фразеологик фигур һәм аның билгеләмә парын ясау, һәм фигур яки үзе яки предлогы төшереп калдырган, мәсәлән, монда кайда күрә аласыз, төшереп калдырган фигур һәм шул җөмләдән мәгънәсе буенча туры килә торган фразеологик фигурны дөрес итеп сайлап куярга кирәк. Берничә фразеологик фигурны өйрәнгәннән соң тест бара, аннан соң яңа фигурлар белеше өйрәнелә һәм кабат тест, һәм аннан соң кабатлау биремнәре була. Һәм фразеологик фигурларны яхшырак истә калдыру өчен тестларны күп тапкырлап ясарга мөмкинчелек бар. Интерактив ысулларны һәм алымнарны куллану белән параллель укучының имтиханга психологик яктан да әзерлеге дә зур роль уйный. Шуңа күрә күпчелек очракта бу имтиханны телдән сөйләм бүлегенә кагыла. Шулай итеп, укучыларны без шау-шулы урыннарда диалоглар, монологлар төзәргә өйрәтергә кирәк. Чөнки сыйныфтан телдән имтиханны биргәндә бер юлы берничә кеше бирә. Шуңа күрә күпчелек балалар өчен тышкы тавыш концентрациягә комачаулый һәм нәтиҗәдә кызганычка каршы алар хаталар ясарга мөмкин. Шуңа күрә укучыларны телдән имтиханны компьютерда бирергә өйрәтергә кирәк һәм шулай ук вакыт хисен безгә һәрберебезгә хәзер таныш тайм менеджмент хисен үстерергә өйрәтергә кирәк. Чөнки экрандагы вакыт санау күп имтихан бирүчеләргә комачаулый. Шулай итеп имтихан тапшыру өчен таныш шартлар укучыга үз-үзенә ышаныч бирәчәк. Әйдәгез, без сезнең белән дә хәзер телдән сөйләм дигән разделнан бүлегеннән бер биремне эшләп карыйк. Сезнең экраннарыгызда бирелгән огы яки тимәләре кайсысын сайлыйбыз? Огыны эшләп карыйбыз. Әйдәгез, огыга басабыз. Огыга бастык. Сезнең анда ике тимә кирәк, экзамен по заданию. Әйдәгез, бер биремен эшләп карыйбыз, по заданиемга басабыз. Монда килеп чыкты бездән 3 бирем, безгә хәзер кирәк була торган бирем, ул без тыңлаячак сораулар һәм ул сорауга җавап бирергә тырышабыз. Шуңа күрә икенче биремне сайлыйбыз. Һәм
ikkinchi variantni taqdim etamiz sizga saylarga, u bizga qiziq bo'lacak deb o'ylayman. U bizning salomatlikka bog'liq. İkinci variantını sayladık. Naushniklarni kiyamiz. Asta sizning kiyma понятно basamiz. Понятно degan osta kiyma bor, shuni basamiz. Siz uni mikrofonni tekshirib olasiz. Unda osta kiyma bor, yozdirib olishga mumkin. O'zingizni 1 2 3 4 5 deb 1 2 3 nima demaysiz. Nima bo'lsa понятно. Siz o'zingizni yozdirib qo'ya olasiz, eshitilarmi? Barasida не обнаружен. Kel angliski aura berilgan filmlar men sizga kichkinagina yordamchilar hazırladim. Anda siz tabolasiz, anda siz tabolasiz o'qi. Anda hozir sizning ikkinchi birimda, ikkinchi variantda yong'ir turgan so'rovlar ham nindi javoblar berilgani mumkin. Mana sizga men azak yengillaydim. Qo'shillarga qaramdoshlar, siz bu so'rovlardan bunda ostav siziqlarga qo'ya olasiz, qaysi so'rovga to'g'ri kelar ekan bu javoblar. Ondan sonra sizden tekşiririz. Kim özünüzden yapışana bu yardımda siz kullanmalısınız. Просто синтез. Санасын перейти к заданию обоссаться, скрин барса да ищет тогда, нашел, да? Берите полда тест шыға, сізде инструкция бола шыға. Машта инструкция, вақыт бара. Перейти к заданию? Перейти к заданию. Инструкция булачак сездән нәрсә сездән көтә. Кем инструкцияны тыңлап бетерә, тимәгә басабыз завершить ди. Сездән менә бу бирим килеп чыгарга тиеш, анасын берәм сораулар чыгачак. Soravını işitəsiz, cevap verə alasınız. İnstruksiya var, ondan sonra ne kadar sırav olmasa sırav işitilir siz yapmıştır mi sırav? Demek siz yine ana gerçekten sıraladınız. Cevaplara koya sıralı. Cevapları sıralı. Siz biziniz bir etiş. Emin sizge onlarını ezberledim. Ne aldın sıralarının cevapları? Aslan. Okuyanlarınız okuyorsunuz. Birinci bitinde, birinci yarısında verilgen sıralar hem cevaplar. Eğer de siz onlap sıravını işitəsiz iken, sizge cevabını jingler koyacak. Eğer de sıravında işitmişe kalan siz iken, onda sıravlar da verilgen. Olmaz mı? Sıralarını işittim. Anlamadım. Şuna göre sırav işitilen sıravlarına qarayız. En mühimi işitire, en mühimi siz koşular işit imtihanın bu birimine əzələnüyün onunla balara deyişlər. Eşit onlara ağır işitir ya, onlara hem kıskaşı vakit içinde 40 sekund verilir, cevabını yazılarım bildirmek gerek. Şuna göre bu kuşumda, şuna göre bu anın bilen işlevi. Bu kuşumdanın olmayacakları neydi? Biz
ismine mesela 6 sırava cevap bildirdi. Şulay ondan sonra gelip çıkan ссылка. Biz bizden tonlayıp alabız, nişip yazdırmamız iken biz bizde de bağlarda üzüzleri tekşire alır. Hem eğer de olar indi okutuşada, jibere olarlar mena bu ссылканы anansın okutuşu olarını tekşire. Bir umaylı anansın hasta mena şunday eydir. Bir üzü çığa. Уже бишендеген мен сізге мен burada Azerbaycan'da diyorum. Ve anda da şu var. Demek onlar uzuzları tekşirdiler. Sıralı dürüst olmadılar. Dürüst edip cevap verdiler miken. Çünkü 9. sınıfta bir sıralı var. İngilizce okuşları vardır bir bunda. Okey. Ve şimdi cevap vereceğim. Mümkün peşimlerden şöyle bu ay nişetigen sınavlarda anda kirek üstemre. Eğitirken şöyle emine birden devlet imtihan girgende anda peşimlerden gene cevap ciddi. Anda 2-3 şimdi eğitirek kirek, görür kirek. Okey. Bunu tekşirip tarafız mı? Yok, yok, tekşirili. Ya, men bu qog'ozlarni sizga beraman. Bu vaqt o'zbog'ani ishlab qarasiz ham bizda o'qituvchilarni biri siz tekshirilgan. Degan qo'yimizda so'rashdi da qo'yib Шығышымны tamamlab, Шығышымны tamamlab, aytasim kile, o'z ana tilini bilgan kishi chet tillarini ko'pga yengillab o'zlashtirishga mumkin. Buni dalillab Fyodor Dostoyevskiyning so'zlarini esga tushirasim kile. Original materialni, ya'ni tugan tilni eng yaxshi qamiylikda o'zlashtiribgina biz chet tilni mumkin bo'lgan qamiylikda o'zlashtira olamiz, lekin bunga qadar to'liq. Şuna göre men sizge salatli turuş o'quvchilar tiling, imtihonların yuqori ballarga bilsinler. Sizge o'zingizga salomatlik ham sog'lik tilayman.